20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш, хәзер булачак темалар турында. Qozan авиация заводында яңа цехлар барлыкка киләчәк. Иң заманча завод булачак. Ике яңа корпуска беренче нигез ташы салуда Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Qozan урамнарында Фирүзә төсендәге 25 яңа троллейбус йөри башлады. Бында бөтен нәрсә яңа инде, кондиционер салонда да пассажирлар өчен. Троллейбусларның үзенчәлекләре турында Илдар Сафиуллин. Тутырылган тавык кызыл кәбестәдән котлет һәм кабактан буламык. Әзрәкне үзгәртергә булдым, йомырка гына түгел, катык һәм төсен үзгәртергә әзрәк паприка дигән специялар салдым. Юнус Ахмаджанов исемендәге конкурсның нәтиҗәсен Шулпан Касымова күреп кайтты. Бүген Qozan авиация заводы тарихында истәлекле вакыйга 25 ел эчендә беренче тапкыр яңа ике корпуска нигез ташы салынды. Тантанада Берләшкән авиатөзелеш корпорациясе президенты Юрий Слюсарь һәм Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов катнаштылар. Яңа корпуслары Ту-204 очкычларын җыю өчен кирәк, чөнки дәүләт оборона заказын үтәү һәм гражданлык техникасын күбрәк җитештерү Qozan авиация заводы алдында торган иң әһәмиятле бурыч. Бер елга ким дигәндә 20 пассажир очкычы җыю максаты куелган. Быел Qozan заводында җитештерү мөмкинлекләрен арттыру өчен Владимир Путин 42 миллиард сум өстәмә акча бүленәчәгендә әйткән иде. Яңарышы ничек башлануын Рания Абдрахманова күреп кайтты. Уважаемый Рустам Нурлевич, разрешите начать производство работ и открыть эту стройку? Разрешаю. Татарстан рәисенең хәер фатихасы белән Qozan авиация заводында яңа төзелеш башлана. Монда ике корпус салыначак. Завод тарихы өчен бу зур вакыйга. Тантанада Берләшкән авиатөзелеш корпорациясе президенты Юрий Слюсарь да катнашты. Җитештерү программасы киңәйтелү сәбәпле заводта яңа мәйданнарга ихтыяҗ барлыкка килә. Менә монда мисал өчен механик эшкәртү үзәге барлыкка киләчәк. Анда озын үлчәмле детальләр җитештерергә планлаштыралар. Хәзерге вакытта биредә эш башланды инде. Яңа корпусның нигезе өчен урын әзерләнә. Корпус 3 бинадан торачак. На данный момент производится хәзер фундамент ясау өчен чокыр казыла. Төзелеш участогындагы 2 экскаватор эшли, 5-6 машина материал ташый. Цех нигезен салу белән бергә административ корпус өчен подвал ясала. Эшләр параллель рәвештә барачак. Монысы икенче төзелеш. Бу урында Ту-204 очкычына агрегатлар ясау һәм самолетны җыю өчен цех булачак. Решите провести запуск строительства. Разрешаю. Бүген монда да беренче субайларны кактылар. Шулай ук завод территориясендә яңа сквер булдырылган. Уртага очкыч формасында фонтан урнаштырганнар. Бүген кунаклар аның янына миләш утыртты. Болит не будет, поскольку корневая система закрыта. В 2019 году музей был законсервирован в связи с реконструкцией завода управления. И вот сегодня мы распахнули двери вновь. Шулай ук заводның музее яңартылган, аңа 1968 елда нигез салынган була. Ремонттан соң интерактив форматта эшли. Рөстәм Миңнеханов белән Юрий Слюсарьга заманча алымнар турында сөйләделәр. Алар яшьләрнең игътибарын авиациягә җәлеп итәргә, инженер һөнәрләре белән таныштыруга юнәлтелгән заманча самолетлар төзелешенең нинди кызыклы һәм файдалы хезмәт икәнен аңлата. Мы должны двигаться в ногу со временем. Без замана белән бергә атларга тиеш. Музей дигәч искелек күз алдына килмәсен. Монда иң мөһиме яшьләр өчен мультимедиа техникасы күп. Алга таба монда яңа логистика үзәге төзү планлаштырыла. Ул металлдан һәм металлдан булмаган материалларны саклау өчен кирәк. Татарстан ауыр заманларда Ментимир Шарипович, Рустам Нургалиевич икесе аны сакладылар. И не просто сакладылар, а яңа үсешкә этәрделәр. Иң заманча завод булачак. Заводта бүген Туполев җәмгыятенең директорлар советы утырышы узды. Анда Ту-204 пассажир самолетларын җитештерүне арттыру мөмкинлекләре турында сөйләштеләр. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Исәре килеш машина йөртүчене күрдең икән, инспекторларга хәбәр итә. Бу гамәл кемнеңдер гомерен саклап калырга мөмкин. Юхиди инспекторлары шулай ди. Алар бүген елның 10 аена нәтиҗә ясады. Шушы вакыт эчендә республикада 11 меңнән артык исерек йөртүче тоткарланган. Димәк, көн саен уртача 37 кеше дигән сүз. Бу әле инспекторлар туктатканы гына. Юлдагы фаҗигалар һәм аларның сәбәпләре турында безнең халдагы материалда.
Күптән түгел бу хәл бөтен республика халкын тетрәндерде. Октябрь ахырында 23 яшьлек егет Мерседес машинасында каршы якка чыгып УАЗ белән бәрелешә. Газ баллоны шартлап, УАЗ йөртүчесе һәм аның пассажиры янып үлгән. Каршы як юлга чыгу хәзер һәлакәткә китергән төп проблемаларның берсе ди инспекторлар. Әле кичә генә Сарман районында 26 яшьлек ир-ат Шкода белән каршы якка чыгып Жигулига барып керә. Чит ил машинасын йөртүче шунда ук һәлак булган. ВАЗ автомобилен йөртүче һәм пассажир сырхауханәдә. Иң беренчедән каршы юлга чыгарылуыннан карарга юл безнең буш булырга тиеш. Ел башыннан бирле республикада 2827 юл һәлакәте теркәлгән. Бу узган елга караганда күбрәк ди инспекторлар. Дөрес зыян күрүчеләр кими төшкән, шулай ук исерек килеш рульдә йөрүчеләр дә азрак. Әмма алар катнашында аварияләр әле һаман көн саен диярлек булып тора. Быел хәмер кулланып машина йөртүчеләр 177 һәлакәт ясаган, 28 кешенең гомере өзелә. 900-дән артык исерекне инспекторлар кабат тоткарлый, җәза катгый. Аларга карата инде без эшләр ачалар, уголовный дело возбуждайтылар и без аларның машиналарын да конфисковать итәбез. Юл һәлакәтләрендә зыян күрүче балалар саны арткан. Октябрь аенда гына 5 сабыйның гомере өзелгән. 6 ноябрьдә Тукай районында Лада Приора белән идарә итүче 36 яшьлек хатын-кыз каршы як юлга чыккан һәм җиңел машина белән бәрелешә. 4 бала зыян күргән. Аларга 11, 8, 6 һәм 1 яшь. Моннан тыш республикада 16 бала юл аша чыкканда һәлак булган. Гади генә кагыйдәләрне онытмаска кирәк. Кагыйдәләр шул ук, аларны истә тотарга һәм төгәл үтәргә кирәк ди белгечләр. Менә мисал өчен, юл чатында светофорның җәяүләр өчен яшел төс януы һәм кишүдә басып торуың ул әле уңны-суңны карамыйча юлга бәреп чыгарга тиеш дигән сүз түгел. Иң мөһиме транспорт чараларының туктавын һәм сине үткәрүен аңлау шарт. Аннан соң гына сакчыл адымнар белән юлның икенче ягына чыгарга мөмкин. Җәяүлеләрне безнең йөртүчеләр, машина йөртүчеләр уздырырга тиеш. Юлга чыкканда алар балаларга һәр көн аңлатырга тиешләр, ничек юлны уздырырга. Җәяүлеләргә дә сак булырга кирәк. Быел юл аша чыкканда 56 кешенең гомере өзелгән. Караңгыда йөргәндә киемгә ут яктырткыч җайланма беркетү шарт. Аны Беларусь Республикасында мәҗбүри итеп керткәннәр һәм анда 1 ел эчендә юлда үлүчеләр саны 70%-ка кимегән. Илдар Фиолин, Данил Филатов и Яңа Гасыр каналы. Владимир Путин Мәскәүдә Дима Рогачев исемендәге балаларның онкология үзәгенә барган иде. Бирдә Татарстаннан да малайлары белән кызлар дәвалана. Заманча үзәктә яман шиш белән авыручы меңләгән балага медицина ярдәме күрсәтәләр. Хәзер монда яңа атын төш медицина корпусы эшли башлаган. Россия президенты нәни пациентлар белән аралашты. Алар арасында безнең республикадан Әдилә Хәбибуллина бар. Владимир Путинны Әдиләнең авыру тарихы белән таныштырдылар. Кызның гомерен катлаулы операция ясап саклап калганнар. Эндоскопия ярдәмендә Әдиләдән шишне алганнар, ул баш сөяге тоташкан урыннан йөрәккә кадәр үскән була. Президент балаларның хәлләрен белеште, алар белән фотога төште. Я рада, что я лечилась в этой больнице. Здесь очень хорошие врачи и медсестры. Я хочу сказать огромное спасибо. Хочу им сказать... Казанга исә Россия төбәкләреннән нейрохирурглар килде. Алар яман шишне баш мие тукымасын ярмыйча да алырга өйрәнә. Моның өчен башка бурын аша керәләр. Әлеге төр операция трансназаль дип атала. Ул хәтта баш сөяге белән муен тоташкан җирдә урнашкан шишне дә алырга мөмкинлек бирә икән. Бу технологияне табибларга Казанда МКДЦ клиникасында өйрәтәләр. Үзенчәлекле мастер-класс барышын Лиана Бахтиева да күзәтте. Менә бу кечкенә лабораториягә бөтен Россиядән нейрохирурглар җыелган. Алар яңа алымны үзләштерә. Максатлары баш миендәге шишне бурын аша кереп алырга өйрәнү. Доступ так называемый трансназальный, когда... Соңгы елларда яман шиш баш сөяге белән муен тоташкан урында барлыкка килә. Аны бары тик яңа методика белән генә дәвалап була. Элек шишне баш сөяген ярып алалар иде, кайбер очракларда кеше гарип кала. Бу чир хәзер бик еш тарала. Безнең клиникада исә елына 100ләп шундый операция ясала. Бу операцияны нибары 10 ел элек ясый башладылар. Яңа алымнар куллану сәламәт органнарны саклап кала. Пациент инде 7-10 көннән соң өенә кайтарыла. В рамках нашего отделения проводятся операции по всем. Безнең бүлектә нейрохирургияның һәр юнәлеше буенча да операцияләр бара. Нейроонкология баш миендә булган яман шишләрне дәвалыйбыз. Ил күләмендә борын аша кереп, баш сөяге белән муен тоташкан урындагы шишне алу буенча без бик күп хезмәт куябыз. Хәзер Татарстан табиблары илнең төрле төбәкләреннән килгән белгечләрне өйрәтә.
3000 табиб яңа технологияны үзләштерәчәк. Элек мондай операция барышын карар өчен чит илгә чыгарга кирәк булган. Хәзер импортныкына алмашка үзебезнең укыту технологиясын булдырганнар. Олы дәрәҗәле специалистларны әзерләргә тырышабыз. Чөнки институтларны унсыланы бетергәннән соң студентларның кул эшләтергән гомерләре юк. Навыклары юк, дип әйтергә була. Шул навыкларны өйрәтергә кирәк. Проект победил в конкурсе 50 лучших инновационных идей для республики. Әлеге проект 2020 елда Татарстан өчен иң яхшы инновацияле 50 идея конкурсында җиңеп чыкты. Шулай ук инновацияле проектларны финанслау дип аталган программа буенча 2 миллион сум ярдәм алды. Әлеге акчага яңа медицина җиһазлары сатып алганнар. Лабораториядә төрле юнәлештәге белгечләрне укытырга ниятлиләр. Лиана Бәхтиева, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда 24 кеше Гонконг гриппын юктырган. Ул бездә һәр сезон сайын теркәлә. Сулыш, йөрәк һәм кан тамырлары, үпкә ялкынсынуы, миокардит, энцефалит, менингит кебек авыруларга китерергә мөмкин. Бу хакта Роспотребнадзорның республикадагы идарәсе хезмәткәрләре хәбәр итте. Гонконг гриппын 2 яшькә кадәрге сабыйлар, өлкәннәр һәм йөкле хатын-кызлар аеруча авыр кичерә. Хәзер республика сырхауханәләрендә Совигрипп, Ультрикс Квадри, Гриппол Плюс кебек вакциналар ясатырга була. Алар гриппның А, ягъни Гонконг төреннән дә саклый. Татарстанда янгыннар кимәгән, аларда үлүчеләр саны арткан. Ел башыннан республикада 4000 тапкыр ут күз чыккан, 113 кешенең шул исәптән 8 баланың гомере өзелә. Алексеевский, Балтач, Югары Услан, Зәй, Лоеш барлыгы 18 районда янгын чыгу очраклары арта. Тукай районында ут эчендә калып үлүчеләр 6 тапкырга күбәйгән. Республикада янгыннарның яртысы диярлек торак йортларда чыга. Көзге кышкы чорда аларның саны тагын да арта. Төп сәбәпләр электр җиһазларын һәм мичләрне дөрес кулламау, ут белән соксыз эш итү. Электроприборы должны быть заводского исполнения. Бортик заводта чыгарылган электр җиһазларыннан гына файдаланырга кирәк. Кулдан ясалган яки ватык электр җылыткычларын куллану аяныч нәтиҗәләргә китерә. Мич тирәсендә линолеум булмаска тиеш. Аның турбасын да 2 айга бер кырымнан чистартып торырга кирәк. Электр җиһазларын кабызылган мичне дә күзәтүсез калдырмагыз. Казанның Салават күпре микрорайонында канализация системасы ясау өчен 787 миллион сум акча тотылачак. Юынтык суларны чистарту курылмасы инде киләсе елга кулланылышка тапшырылырга тиеш. Тик ни өчен 5 елга сузылган яңарту эше проблемаларсыз гына бармый. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Бүген Казанда маршрутка яңа 25 троллейбус чыкты. Минск автомобиль заводында җитештерелгән техниканы Рөстәм Миннеханов белән Белоруссиянең Россиядәге илчесе тапшырды. Мондый заманча троллейбуслар Россиядә бары тик Казанда гына бар. Техника республика рәисе тәкъдиме һәм ярдәме белән яңартылды. Аларга утырып йөрүчеләр арасында бүген Илдар Сафилин да бар иде. Казан ратушасы янындагы тантанада символик рәвештә ачкыч тапшыралар. Менә яңа троллейбуслар бер сафка тезелгән. Рөстәм Миннеханов заманча җәмәгать транспортының салоны белән таныша, андагы уңайлыкларны бәяли. Пассажирлар өчен 34 утыргыч бар, гомумән анда 90 кеше сыя. Рәис шәхсән үзе дә роль артына утырып карый. Даже кнопка штанги поднимается, опускается. Он может отсюда кнопку нажимать, штанги опускаются и пошел как электробус, как автобус. Не надо. Әлеге троллейбусларның иң беренче чиратта күзгә ташланган үзенчәлеге, алар менә шундый якты, нурлы төскә буялган тирә-юньгә ям биреп тора. Икенчедән, күп өлеше пыяладан эшләнгән, шуңа күрә эчке ягыда якты булып тора. Аның идәннәре түбән итеп эшләнгән. Билгеле булганча, әлеге төр җәмәгать транспортында нигездә өлкән кешеләр йөри, шуңа күрә кирип чыгып йөрү өчен бик тә җайлы. Әлеге җәмәгать транспортындагы тагы тарихи вакыйга ул кондиционер белән җиһазландырылган, ягъни кыш көне монда җылы, ә инде җәйге истедә салкынча һава торышы. Тагын шуңа игътибар итик, хәтта зур шәһәрләр арасында йөри торган автобуслар кебек менә шундый терсәк кую җайланмаларына кадәр бар. Ут бетсә дә яңа троллейбус 2 чакрым бара ала. Телефонны зарядкага кую өчен махсус розеткалар да бар. Йөртүчегә идарә итәргә дә ансат, барлык төймәләр дә кул астында гына. Наил Гарипов 37 ел троллейбус йөртүче булып эшли. Бүген ул яңа техниканы сынап карады. Уңайлык югары дәрәҗәдә ди. Монда бөтен нәрсә яңа инде, кондиционер салонда да пассажирлар өчен. Безгә дә монда бөтен нәрсә удобстволар. Бу самый современный
яңа троллейбус инде. Бу Минскта җитештерелгән 3нче буын МАЗ троллейбусы Белоруссия, Россия һәм Кытай детальләреннән җыелган. Хәзерге станциялар шартларында чит ил запас частьләренә бәйлелек булмаячак дип белгечләр. Казанда хәзер 182 троллейбус пассажирлар ташый. 25 новых троллейбусов заменит 25 троллейбусов 2007 года выпуска, которые... Бу троллейбуслар 2007 елга 25 иске техниканы алыштыра. Алар инде софтан чыккан. Киләсе елга 2013 елга 39 троллейбусны яңартачакбыз. Әлбәттә, җәмәгать транспортында уңайлыклар булса, аннан пассажирлар да күбрәк файдаланачак. Белорус заводлары белән 2012 елдан бирле хезмәттәшлек итәләр. Новая поставка, это новые машины. Менә инде 10 елдан артык без Россиядәге яңа техниканы беренчеләрдән булып Казанда сынап карыйбыз. Киләсе елда монда зур вакыйгалар узачак. БРИКС саммиты, Казан форумы һәм башкалар. Бирдә киләчәктә дә җәмәгать транспортын яңартырга планлаштырыла. МАЗ заводы хезмәттәшлеккә һәр чак әзер. Казанда троллейбусларны яңарту бурычы әкренләп хәл ителә. Искеләрендә нәрсә дип әйтим? Кызу, кыш көне салкын, аяклар туңа. Урын әзрәк, аннары соң бик кысын урыннары да. Шулай. Кайсылар бит безнең картлар ниләр уже ниләр була, утырырга урыннар күбрәк була, шуңа күрә. Быел гына да Казанда троллейбуслар 18 миллион ярым пассажир ташыган, узган ел белән чагыштырганда 17%-ка күбрәк. Халык шәхси машиналардан җәмәгать транспортына күчеп утырсын өчен киләчәктә дә яңарту эшләрен дәвам итәргә җыеналар. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов Беларусь Республикасының Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Дмитрий Крутой белән аерымда очрашты. Алар ике республика арасындагы хезмәттәшлек турында фикер алышты һәм уртак эшчәнлекнең өстенлекле юнәлешләрен билгеләделәр. Белоруссия Татарстан өчен төп партнерларының берсе диде Рөстәм Миннеханов. Татарстан күп еллар Беларусь оешмалары белән хезмәттәшлек итә. Был Нефтехим, Амкадор, Гомсельмаш, Минск автомобильләр заводы. Апрельдә Белоруссиягә Рөстәм Миннеханов эшлекле сәфәр белән барган иде. Анда ул сәнәгать оешмаларын карады, очрашуларда уздырды. Сентябрьдә Минск шәһәрендә Татарстан мәдәнияте көннәре үтте. Бүген Рөстәм Миннеханов Кытай тимер юлы корпорациясе җитәкчелеге белән очрашты. Уртак проектлар турында сөйләштеләр. Аерым алганда Алабуга махсус икътисади зонасында Дэн Сяопин исемендәге логистик үзәге төзергә җыйналар. Татарстан белән Кытай арасында товар әйләнеше узган ел белән чагыштырганда 58%-ка артып 1,6 миллиард доллар тәшкил иткән. Сентябрьдә Казанда халыкара Раски форумы узды. Анда Россиянең 58 төбәгеннән һәм 25 илдән 7000 кеше катнашты диде Рөстәм Миннеханов. Татарстанда җәмәгать транспортында ел ахырына кадәр ташламалы хакка йөрергә була. Мир яки Татарстанда яшәүче картасын кулланучылар телефоннарына махсус кушымта урнаштырган очракта 10 сумны яңга калдыра. Акция ел ахырына кадәр дәвам итәчәк. Безнең республикада әлеге акция 2 ай дәвам итә. Шул вакыт эчендә татарстанлылар 22 миллион сум ярым акчаны яңа калдырган. Мир картасын телефонга беркетеп түлисең икән 8 сум ташлама бирелә. Ә смартфонга Татарстанда яшәүче картасын урнаштырган очракта 10 сумны яңа калдырып була. Марина Поташникова көн сайын метрода йөри һәм 32 сумга кимрәк түли. Очень выгодная акция. Җәмәгать транспортында еш йөрим, күп очракта метрода. Минем өчен бу бик отышлы акция. Беренчедән гаилә бюджетына файда, икенчедән телефон белән генә түлисең, карта алып йөрергә кирәкми. Ташлама белән йөрим дисәң, алдан ук телефонга Mir Pay яки Samsung Pay кушымталарын урнаштыру зарур. Смартфон Android модельле булырга тиеш. Анда контактсыз түләү мөмкинлеге булуы да шарт. Банк картасын телефонга аның номерын җыеп, яисә сканер аша үткәреп беркетергә мөмкин. Шул рәвешле ташлама барлык җәмәгать транспортында автобус, трамвай, троллейбус, метрода гамәлдә булачак. Поверьте, это занимает буквально минуту, все интуитивно понятно. Картаны телефонга беркетү өчен берничә минут вакыт кирәк. Шул минуттан сезгә җәмәгать транспортында ташлама бирелә. Смартфонга беркетелгән карта белән товар һәм хезмәтләр өчен түләп була. Җәмәгать транспортында йөрүчеләргә бигрәк тә отышлы. Акция барышында Татарстанда телефонга беркетелгән карта белән түләүчеләр саны 1,5 тапкырга арткан. Потому что это достаточно экономно. Акча да янга кала, картада сатып аласы юк. Я сам лично студент. Мин үзем студент, җәмәгать транспортында еш йөрим. Минем өчен бу бик җайлы. Акция 31 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Алия Хайретдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда «Вершина успеха» капитана Тарпищева дип исемләнгән фильм тәкъдим иттеләр. Ул Россия җыелма командасының 2002 елда Дэвис кубогы теннис турнирында җиңүенең 20 еллыгына багышланган. Фильмны карарга Рөстәм Миннеханов һәм башка хөрмәтле кунаклар, спортчылар, Олимпия уеннары чемпионнары җыелды. Әлеге фильм Россия командасының дөнья күләм казанышлары һәм бу җиңүгә үз өлешен керткән Шамил Тарпищев турында. Ул бүген үзе дә Казанга килде. Узган гасырның 70 елларыннан ул тренер булып эшли, аның
жетекчилигинде командалар Европа һәм дөнья чемпионатларында алтын медальләр яулаган. Быел тренерга 75 яшь тулды. Күп еллар дәвамында ул Россиянең теннис федерациясын җитәкли, Казанда теннис академиясенә Шамил Тарпишев исеме дә бирелгән. Тамашачылар өчен кинотеатр фойесында теннисчыларның шәхси архивларыннан сирәк фотолар да урнаштырылган иде. Особая благодарность. Айрым рәхмәтләремне Рөстәм Миннеханов, Илсур Метшинга белдерәм. Татарстанда теннисның югары дәрәҗәдә үсеш алуында аларның өлеше зур. За то, что теннис в том виде, который есть на сегодня в Татарстане, это впрямую заслугу наших великих друзей. Югары Ослан районы кызы Зилә Әҗмуханова Юнус Әхмәтҗанов исемендәге халыкара турнирда җиңү яулады. Ул жюри әгъзаларын гадәти булмаган тәмләткечләр белән пешерелгән ат калҗасы һәм татар халык ашларын әзерләү традицияләрен яхшы белү белән таң калдырды. Турнир быел 6-нчы тапкыр уздырыла. Конкурста Россиянең 15 шәһәре, Казакстан һәм Үзбәкстаннан барлыгы 400-дән артык кеше катнашты. Егет-кызлар әзерләгән ризыкларда миллилек сакланганмы? Конкурсның шартлары нидән гыйбарәт? Аш-су бүлмәсендәге һәм бүләк тантанасындагы мөхитне Чулпан Касыймов күзәтте. Тавада май шыжлый, аш-су бүлмәсендә тәмле хуш ис таралган. Егет һәм кызлар тырыша-тырыша сәнгать әсәренә тиң ризык әзерли. Катнашучыларга 2 сәгать вакыт бирелә. Бу вакыт эчендә алар эш урынын әзерләргә, ризыкларын пешерергә һәм аны бизәргә тиеш булалар. Исәнмесез, сез бүгін нәрсә пешерәсез? Бүгін котлет по рецепту Юнуса Ахмеджановның котлеты из щуки будем готовить со стейком кызыл кабестадан, гель из пармезана и гель из облепихи. Юнус Ахмеджанов рецептларны авылларга йөреп туплаган булса, хәзерге яшьләр аларны үзләре уйлап чыгара, тәҗрибә ясыйлар. Шулай да турнир танылган аш-су устасы исемен йөрткәч, катнашучылар аның рецептыннан чыгып эш итәләр. Артур Хисамовка 17 яшь ит тарткычтан чыгарылган тавык итеннән шар ясап, эченә гөмбә кыздырып салган. Гарнирга кабак бирелә. Бизәү өчен бурайдан киптереп чипсы һәм яшел әнис һәм петрушка соусы куллана. Идея сферы была моя. Әлеге ризык рецептын устазым белән бергәләп киңәшләшеп сайладык. Мин тавык фаршын шар сыман ясарга һәм аны кабак буламыгы белән бергә бирергә тәкъдим иттем. Юнус Ахмеджановның рецептын алай полностью кулланмадык, но без аны үзгәрттек. Вот шул тавык зразлар, тавык котлетлары дип әйтәбез инде, без аны просто современныйлаштырдык. Турнир шарты буенча быел ризыкны һәр төбәкнең үзендә җитештерелгән гади продуктлардан әзерләргә кирәк. Ул үзенчәлекле итеп бизәлгән һәм тәмле дә булырга тиеш. Конкурста изначально беренче мәртәбә күрсәтәбез рецептлар булды Юнус Ахмеджанов, алар карыйлар и үзе творчество добавляет ага. Поэтому именно шундай узко ярамый предлагать, чтобы только рецепт Юнуса Ахмеджанова булса. Үзе карасыннар, талантлы молодежь, аларның творчество бар, поэтому эшләсеннәр. Алина Гәрәева тутырылган тавык әзерли. Бала чакта аны әнисе пешерә торган була. Шулай ук Юнус Ахмеджанов рецепты буенча. Бала чакта бу тавык пешерелә иде йомырка белән. Мин әзрәк кенә үзгәртергә булдым. И йомырка гына түгел, катык һәм төсен үзгәртергә әзрәк паприка дигән специялар салдым. Ул тавык әзер булгач, аны соус, кимчи куштым һәм фисташкалар белән бизәдем. Турнирда Казакстаннан 2 егет катнашты. Павел Цой һәм Әсәтулла Кырбанов. Аларның берсе яшел үлән соус белән бәрән ите, икенчесе үрдәк түшеннән кайнар ризык әзерләде. Катнашучылар өчен көч биргә Казакстаннан зур делегация килгән. Первый раз в Татарстане. Для меня это открытие. Мин Татарстанда беренче тапкыр. Монда хезмәт күрсәтү бик югары дәрәҗәдә. Бездә дә мондый конкурслар үтә. Гадәттә аларга ризыкны бер продукттан гына әзерләргә рөхсәт ителә. Турнирның иң яхшы аш-су устасы Юнус Ахмеджановның мирасын саклаучы исеменә Зилә Әҗмуханова лайык дип табылды. Ул югары Осланнан. Конкурс Юнус Ахмеджанова, ул бит авылларга кергән иде, шундый простой кешеләрдән сораган иде. Блюдалар, ризыклар, рецептлар. Вот, и шуңа күрә инде ул милли конкурс. Зиләгә акчалата бүләк һәм Мәскәүнең Новиков исемендәге танылган аш-су мәктәбендә уку мөмкинлеге бирелде. Чулпан Касыймова, Алмазиятдинов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Хәзер рекламадан соң һава торышы турында мәгълүмат булачак. Аның белән Әредиз Гарипов таныштырыр. Сау сәламәт булыгыз.
Азнакай, Бөгелмә һәм Алабуга Камал театры гастрольләр белән сезгә килә. 2023 елның 14, 17 һәм 18 ноябрендә Илгиз Зәйниевнең Өйләнәм тат усал комедиясе уйналачак. Билетлар сатуда 16 яшьтән өлкәннәр өчен. Матурлыкның барлык төсләре һәр вакыт синең белән. Татар яулыклары, милли бизәлеш һәр вакыт синең белән. Казан шәһәре, Каюм Насыйри урамы, 11-нче йорт. В ноябре все пятницы черные. 1000 товаров со скидкой 40% каждую пятницу ноября. В магазине «Улыбка радуги». Көчле тавыш иясе Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина концертлары. 23 ноябрь Уфа, шәһәр мәдәният сарае. 25 ноябрь Казан, Пирамида. 30 ноябрь Мәскәү, Градский холл. Этой осенью в Казанском цирке Артур и Карина Багдасаров. Программа для влюбленных в цирк. Ноябрьдың 14-нән 19-на тиклем Казанда Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры гастрольдәре һезне һәр кис Камал театрында көтәбез. Баш драм театр репертуарындагы иң яхшы спектакльләргә рәхим итегез. Билетлар Камал театры кассасында һәм сайтында. Пришла Леша по Крайханопе посоветоваться. Почему у тебя счета за электричество такие маленькие, а у меня большие? А мне Позис экономить помогает. Большой холодильник, а электроэнергию бережет. Позис. Экономный и надежный. Сделано в Татарстане. Халык җәүһәрләрен, классик әсәрләрне тамашачы күңеленә җиткерә белүче Илшат Валиев тәкъдим итә. Новая музыка симфоник оркестры белән концерт. 24 ноябрь Пирамида. Концерт Доброделы изгешләр хәйрия фонды ярдәме белән оештырыла. Рәхим итегез. Яшь чикләве 6+, 2023 ел. Внучок, мы опять закупились в Победе. Куда вам столько? Здесь такие цены, что мы можем позволить себе все. Исәнмесез, студиядә Рәдис Гарипов. Татарстанда киләсе тәүлектә дә һава торышының характерына циклон йогынты ясый. Яңгырлы булачак, температура төшә башлый. Ә хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Бары тик ноябрь азагына кадәр Данил Мастердан үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирегез. Яңа сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз, бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматлары буенча Кукмара, Байлар, Сабасы һәм Яшел үзәндә болытлы, яңгырлы көн булачак. Көндез температура якынча 5 градус, төнлә 1-2 градус жылы. Буа, Тәтеш һәм Кайбышта да яңгыр явачак. Көндез 5 градус, төнлә 1 градус. Аксубай, Мамадыш һәм Чистайда болытлы, явым-төшем, көндез жылырак, 7 градуска кадәр, төнлә 3 градус тирәсе. Ярчаллы, Әгерҗе һәм Сарманда болытлы булачак. Көндез 6-9 градус, төнлә 2-3 градус жылы. Көн дәвамында яңгыр явачак. Әлмәт, Бөгелмә һәм Азнакайда да болытлы һәм яңгырлы. Көндез плюс 7-8 градус, төнлә плюс 2-3 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә тотырыксыз һава торышы саклана. Зиядә болытлы, яңгыр явачак. Көндез 5 градус, төнлә 1 градус жылы. Болгарда да яңгыр көтелә. Көндез 5 градус, төнлә 2 градус. Алабугада болытлы, монда да яңгыр фаразлана. Көндез плюс 7 градус, төнлә плюс 3. Аверс банкы шәхси затлары һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә.
Татарстан башкаласында болытлы, урыны белән яңгыр явачак. Келәсе тәүлектә көндез 5 градус, төнлә 2 градус булачак. Атмосфера басымы нормадан бераз түбәнрәк, Төркемеш баганасының 748 мм. Төньяк көнбатыштан секундына 5 метр тизлектә җил. Дымлылык 93%. Җирнең магнит кырытыныш алдан фаразлаулар буенча якын көннәрдә температура әкрен генә төшә. Әлегә менә шулар сезнең белән мин Радис Гарипов идем. Сау булыгыз.